Келіп шықмады. Ауыр екен. Сәлем достар. Мен де барабанда ритм соғырға тырышам. Лекен менем келіп шықмай. Сіздің барабаншыларны көргеніңіз бар ма? Алар бір қол білен бір барабанға, икенші қол білен икенші барабанға, әлі бит алар аяқлар білен де соғырға үлгерәләр. Мұның үшін бик көп күш һәм әлбәттә сәләт керек. Мен бұларның барысында нәрсәгә сезгә сөйләп утырамсың? Әйдәгез тизрәк минем дустым җибәргән видеоны карыйк. Сәлем Әнвәр, мен Ирхан, мен музыка мәктәбенә йөрим, барабаннарда уйныйм. Син дә уйныйсың, киләме? Әйдә кил мәктәптә, өйрәтермен сине. Әле мин тагын бер уен коралында уйныйм, асы инде килгәч белерсең. Шәп, шулаймы? Ирхан янына һичшиксез кунакка барырга кирәк. Дуслар, әйдәгез тизрәк йөгереп киттек. Шәп. О, син монда икән Әнвәр, кил монда. Ус, рәхим ит. Ирхан Яркеев, 12 яшь, күп профильле 11-нче лицейның 6-нчы сыйныфын тәмамлады. Төрле уен коралларында уйный. Буш вакытта фанерадан төрле әйберләр ясарга, ашарга, пешерергә, спорт белән шөгыльләнергә ярата. Ярый, мин дә уйнап карасам. Әйе, әлбәттә. Мә. Рәхмәт. Так, монда басам. Ирхан, каралы. Менә бу ике барабан бер карасын, икесе дә бер төрле кебек. Нишен аларның тавышлары аерыла? Менә кара. Менә бу 3 барабан томлар дип атала. Менә бусы 1-нче том, 2-нче том һәм 3-нче том. Бусы атала напольный. Ул идәндә тора. Әйе, аңлашыла. Тавышлары төрле, чөнки менә бу бар пластик. Аларның натяжениесе бар. Һәм ул төрле. Төрлечә тартылганга тавышы да аерыла. Аңлашылды? Менә бу кече барабан. Ә монда шулай созылган, тартылганмы яисә? Әйе. Аха. Бу бочка. Бочка? Әйе, менә аның педали бар. Аяк белән генә Ана сугала. аяк. Ә булар нәрсәләр? Булары тәлинкәләр. Менә бусы крэш, менә язылган. Ардан аяк белән сугарга кирәк. Бусы хай-хай. Менә карасаң, монда 2 тәлинкә бар. Икесе бергә сузылган тавыш. Бар педали. Аны аша да яба. Монда сугып уйныйлармы яисә басыпмы? Сугып та басып та. Төрлечә була инде. Аңлашылды. Кызык. Хәзер минем дә барабанда уйныс килде инде. Кунакка кил, өйрәтермен. Яхшы. Ирхан, син ничек музыка белән шөгыльләнергә уйладың? Минем бабам музыкант. Айдар Физрахманов, сез аны беләсез. Әнем дә музыкант, укытучы, теоретик. Мин дә бик музыканы яратам һәм музыкаль школага йөрим. Миңа бик ошый. Аңлашылды. Кара, һәм сине өйрәтәм әз генә уйнарга. Монда. Монда хәзер. Анарсы монда. Аяк белән. Һәм монда. Әйе, шәп. Ничек син шулай тиз суга аласың? Таякларны дөрес тотарга кирәк. Куллар буш булырга тиеш. Һәм дәресләргә йөрергә кирәк. Әйдә күрсәт әле ничек алай карыйсым килә. Мен тагын бер уен коралында уйный беләм. Әйдә күрсәтәм. Әйдә. Ирхан, син бигрәк сәләтле икәнсең. Ни өчен син музыка мәктәбендә укырга булдың? Сине әти-әнең алып килдеңме, яисә үзең теләп бардыңмы? Мине нимә алып килде. Мин музыканы бик яратам. Безнең өйдә көн саен музыка гөрләп тора. Миңа бик ошый. Нинди музыка яңгырый өйгездә? Татарча көйләр, шит группаларны тыңлыйбыз. Синең музыкага мәхәббәтең каян барлыкка килде? Менә
Үзеннән үзе шулай, менә бик яратам мин шундый тавышны, энергетиканы, миңа ул бик ошый. Менә барабаннарның каты яңгырашы миңа бик ошый. Бик кызык миңа. Миңа да ошады барабанның тавышы. Ирхан, син башка төрле уен коралларында да уйный беләм дигән идең. Димәк, ул гитарамы? Әйе, ләкин минем тагын бер уен кораллары бар. Нинди? Син уже менә күрдең барабаннарны, гитараны. Әйе, минем бар ксилофон, бубен, өчпочмак, тәлинкәләр һәм фортепиано. Ирхан, син чыннан да бик сәләтле бала икәнсең. Рәхмәт. Музыка белән шөгыльләнү укырга комачаламыймы? Юк, чөнки мин дәресләрне тиз генә эшләп атам да һәм музыка мәктәбенә киләм уйнарга. Ярый. Кайсы уен коралында уйнау авыррак? Барабаннарда, чөнки алар бик күп элементтан тора. Син аны уже күрдең. Әйе. Киләчәктә дә тормышыңны музыка белән бәйлисең киләме? Әйе, мин музыка мәктәбенә әле йөрим. Алда күз күрер. Бәлки безгә башка төрле уен коралында да уйнап күрсәтерсең? Әйдә күрсәтәм. Детский оркестр народных инструментов Республики Татарстан – это уникальный музыкальный проект в области народного оркестрового искусства. Создан в 2019 году при поддержке Управления культуры города Казани. На данный момент оркестр является лауреатом международных, всероссийских, региональных конкурсов, где занимал первые места, гран-при. Оркестр объединил в себе одни из лучших учащихся детских музыкальных школ города Казани, а также республики. Бик шәп сәяхәт булды байымы, дусларым. Хәзер минем дә барабаннарда уйнарга өйрәнәсем килә. Ләкин моның өчен бик күп көч һәм вакыт кирәк. Шаяннар, сезнең нинди сәләтегез бар? Безгә моның турында хат языгыз һәм без һичшиксез сезнең янга кунакка килербез. Бүгенгә шулар иде. Хуш-хуш!